Құтлыйбыз сізні шышы матур Булгар радиосының 10-ші милли музыкаль премиясында катнашуыгыз белән һәм әлбәттә инде тамашачы алкышлары белән бергә менә шушы йолдыз һәм сезнең бик матур җырыгыз Яшик әле дигән бик матур җырыгыз. Бу җыр минем иң яраткан авторларым тарафыннан язылды. Резида Хиярова, Разил Валиев. Безнең дуслыкка инде 30 елдан артык. Алар иҗат иткән җырлар минем репертуарымда бик күп. Бүген инде менә шулай ук билгеләп уздылар мине номинация бик инде 10-нчы мәртәбә катнашам бит инде шушы проектта. Минем өчен бу бик зур бәйрәм. Мен бу чын җыр бәйрәме. Җыр бәйрәме һәм бу инде иң гадел проектларның берсе, чөнки монда без ел буе әзерләнәбез, инде төрле номинацияләрдә, ротацияләрдә катнашабыз, өйрәнәбез, җырлар халык сайлый. Менә бу инде бик матур күрсәткеч дип әйтәм инде шушы проектның гадел булуы. Иң җырлар сайлана дип әйттек һәм инде алтын хитлар, алтын безнең фондка кирип калачак менә әлеге матур җырлар шулай бит инде алар безнең халык күңеленә барып ирешеп һәм еллар дәвамында халык күңелендә яңгырап торсын иде шулай бит. Әлбәттә, менә бу проект ул зур күрсәткеч. Гомумән иң яхшы җырларны сайлап алып, бу зур тамаша уздыру беренчедән һәм бу җырлар да әлбәттә алтын фондка кабул ителәчәк һәм инде киләчәк буыннарга инде бу рәхәтлек тудырыр дип уйлыйм. Бу җырларны тыңлау, шушы съемкаларны карау дип әйтәм. Әлбәттә, менә сезнең бит кайсы җырыгызны гына алсак та, без һәрбер җырыгызның сүзен беләбез, көен беләбез. Һәр җырчының да җырлары шундый булсын иде дип телибез шулай бит. Әлбәттә, җырны бер җырчы гына җырларга тиеш түгел, аны бөтен халык җырларга тиеш. Чөнки без халык өчен иҗат итәбез. Аларның күңеленә, йөрәгенә җиткерергә һәрбер җырны. Димәк, әгәр дә минем җырларны җырлыйлар икән, мин бик шат. Менә минем җырларны яшьләр дә җырлый, үз репертуарларына алалар. Димәк, аларга да барып җиткән минем җырлар бу инде менә безнең максатыбызга ирешкәнбез дип әйтәсем килә. Иң рәхәтемне, мәңге җырлагыз, мәңге шундый яшь матур булып калыгыз, иҗатыгызга дәртегез ташып торсын һәр чакта. Рәхмәт сезгә. Безнең белән Булгар радиосы, Татарстан Яңа гасыр телеканалы белән менә шушы дуслык мөнәсәбәтендә булганыгыз өчен. Рәхмәт.